Идел фестивалі лауреатлары Айгүл Хайырнасова, Руслан Ғаббасов, Миләүшә Нығманова һәм Инсаф Ғанибаев. Идел фестивалі алып барусылары Галия Вахитова, Башқұртстан һәм Зөлфәт Зиннуров, Татарстан Республикаһы. Хәйрле кич, хөрмәтле дуслар! Һаумыгыз! Без сезне халык ара башкорт һәм татар җыры башкаручылар конкурс фестивалендә ихластан сәламлыйбыз. Фестивалебезнең 10 еллыгына багышланган гала концертыбызда һезне күрүебезгә сикһез шатбыз. Тугандаш Башкортстан халкынан барыгызга ла ялкынлы сәлам. Кайнар алкышлар белән җавап бирик әле. Рәхмәт, Галия. Инде бүйük шагыйрыбыз Габдулла Тукай исемендәге филармония концертлар залында бүгенге концертыбыз туган тел җыры белән башланып китте. Татар әдәбияты классигы тууына 135 ел. 2021 республикала туган телдәр һәм халыктар бердәмлеге елы дип игълан ителде. Татарстан Республикаһы 100 еллык юбилеен билдәләне. Буна ошо мөһим дата һәм вакыйгаларга бай мәлдә Идел фестиваленең лауреаттары Казан тамашасыһы алдында сыгыш яһауы үзе бер зур мәртәбә. Һәм инде фестивалебезгә нигез салучы һәм елдан-ел күп көч түгеп аны тормышка ашыручы оештыручыларыбыз хакында әйтми мөмкин түгел. Алар Лилия Әхмәт кызы Бәдәмшина һәм аның уң кулы Диана Урал кызы Байтурина. Аларга көчле алкышлар белән китик әле, хөрмәтле тамашачылар.
Тап ошо кешеләр тырышлыгы менән Идел фестивале лә 10 еллыгын билдәләне. Һәм бүгенге концертыбызны без халыктар дуслыгына багышлайбыз. 10 ел эсендә конкурсыбызда катнашкан һәләтле яшьтәр арасында халыкара кимәлендә танылу яулагандар бар. Һәм матур йола буенса иң сагылдарын һәм жюри тарафынан югары баһаланган катнашучыларыбызны без Татарстан тамашасыһы менән таныштырабыз. Быел да фестивалебез Татарстан Республикасы Мәдәният министрлыгы Бүтін дөнья татар конгрессы ярдәме белән оештырылды. Бындай күләмле сара әлбиттә ярдәмһез тормышка ашмай. Фестивалебез Татарстан Республикасы хөкүмәтенең премьер-министр урынбасары, Татар конгрессы милли шура рәисе Васил Габделгаяз улы Шейхразиев, Татарстанның мәдәният министры Ирада Хафизян кызы Әюпова, Бөтә дөнья татар конгрессы башкарма комитеты җитәкчесе Данис Фәнис улы Шакиров курсалауы менән эшләп килә. Һезгә олы хөрмәтебез һәм рәхмәтләребез. Идел фестиваленең тугры дусты менә инде 10 ел дәвамында генераль иганәче булып Farmland дару хәнәләр шелтәре директоры Аделя Рөстәм кызы Калметьевага олы рәхмәтләребез. Конкурста катнашучылар елда Farmland'тан бик матур бүләктәр ала. Инде Өфе менән Казан араһын якынайтучы сара багучыһы хәзер инде Казанда ла күп елдар бик матур итеп эшләп килә. Нәкъ шулай һәм аерым шиксез рәхмәтебез Татнефть акционерлык җәмгыятенә, генераль директоры Наил Өлфәт улы Магановка. Казанда ла, Өфелә лә үткән сараларыбыз Наил Өлфәт улы ярдәме менән оештырыла. Зур рәхмәт һезгә. Ярдәм күрсәтүчеләребезгә бик зур рәхмәт. Алар булмаса, бу фестивальнең оештыру бик авыр булыр иде. Әлбәттә, Иделнең дуслары бик күп. Чара барышында һәр берсе хакында без инде бәйнә сөйләп барырбыз. Әлегә ошо концертыбызга килгән мәртәбәле кунактарыбызга һүз бирәйек әле. Әйе, сәхнәбезгә чакырыйк әле. Бүтән дөнья татар конгрессы башкарма комитеты җитәкчесе Данис Фәнис улы Шакиров һәм Татарстан Республикасы мәдәният министры урынбасары Дамир Данил улы Натфуллинның сүзләре белән хәер фатиха алсак бик тә дөрес булыр. Хәерле кич, хөрмәтле тамашачылар, килгән кунаклар. Мин иң беренче чиратта барыгызны да Татарстан Республикасы премьер-министры урынбасары, Бүтән дөнья татар конгрессының милли шура рәисе Шәхрази Васил Габделгаяз улы исеменнән чын күңелдән сәламлыйм һәм Иделебезнең дип әйтәм, Татар башкорт җыр фестиваленең 10 еллыгы белән барыгызны да котлыйм. Бүгенге көндә менә яшәешебезнең төрле өлкәләренә, бигрәк тә музыка, сәнгать өлкәсенә яңарыш кергән дәвердә, әлбәттә, милли моңнарыбызны, милли җырларыбызны саклау аеруча мөһим. Һәм Идел татар башкорт җыр фестивале бәйгесе моңарга һәр вакыт менә бу эштә зур хезмәт куя һәм һәр вакыт бу мәсьәләдә тугры кала. Инде 10 ел рәттән тугандаш булган Татарстан һәм Башкортстан гына түгел, Россиянең башка төбәкләрендә дә, чит илләрдә дә сәләтле яшь талантларыбызны олы сәхнәгә чыгарып, аларның башкару усталыкларын камилләштерергә ярдәм иткән әлеге бәйге безнең өчен бик кадерле һәм бик кирәк. Һәм инде әлбәттә һәрбер эшнең үзәгендә менә һәр вакыт үзенең бөтен күңелен, җанын, тәнен биргән кешеләр тора. Менә әлеге Идел татар һәм башкорт җыр фестивале ул ике тугандаш халкыбызны берләштерүче, дуслык күперен ныгытучы булган бәйге фестиваль. Һәм әлеге бәйге фестиваль ул бүгенге көндә иҗади бәйге мәйданы гына түгел, ә гомумән безнең татар җырын, башкорт җырын дөнья күләм танытучы мәйдан булып тора. Һәм әлеге эштә нигезен булдыручы, проектның авторы, башкаручысы ул безнең Татарстан Республикасының атказанган мәдәният хезмәткәре Лилия Әхмәт кызы Бадамшина. Менә узган елны 5 декабрь көнне Бүтән татар конгрессының Татарстан Республикасыннан вәкил буларак мин әлеге Идел татар башкорт җыр фестиваленең
гала концертта 10 еллыгына иң мәртәбәле залларда Уфада Башкортстан концертлар залында катнашып, әлеге мәртәбәле исемне без Лилия Әхметовна тапшырдык. Хәзер инде Василгай Шехразиев исеменнән аның рәхмәт котлау сүзен хатын тапшырга рөхсәт итегез. Алкышлык янәдән, чөнки бу проектның авторы һәм башкаручысы. Зур рәхмәт. Менә шундый аз сүзле, бик талантлы һәм шушы фестивальнең әнисе. Дамир Лилия Даниловна, ханым. рәхим итегез һезгә һүз. Хәерле кич, мөхтәрәм тамашачылар. Мәдәният министры Аюпова Ирада Хафижан кызы исеменнән сезне ихлас күңелдән бүгенге тантаналы Идел җыр татар һәм башкорт җыр фестивалендә ихлас күңелдән сәламлыйм. Әлеге фестивальнең асылында дөрестән дә милли мәдәниятне саклау, туган телне үстерү максаты ята. Һәм бу ел безнең президентыбыз игълан ителгән туган телләр һәм халык бердәмлеге елында бу фестиваль үткәрү ул аеруча тирән мәгънәгә ия. Мин иң беренчедән дөрестән дә рәхмәт әйтәсем килә оештыручыларга, спонсорларга, чөнки сезнең активлыгыгыз булмаса, бу фестиваль ул булмас иде. Бик зур рәхмәт сезгә һәм фестивальгә озын гомер телим. Рәхмәт. Ҙур итеп рәхмәт. Дамир Даниловна, без ҙур итеп рәхмәт әйтәбеҙ. Данис Фәнис улы, без конгресс тарафынан рәхмәт хаттарҙы тапшырыуға күсерергә тәҡдим итәбеҙ. Рәхим итегеҙ. Шушы фестивальны оештыручыларга, Шулай итеп, бөтә дөнья татар конгрессы тарафынан рәхмәт хаттары менән бүләкләнәләр. Газпром Трансгаз Казан генераль директоры Рөстәм Ринат улы Усманов. Оешманың вәкилдәре был хатты кабул итә. Котлайбыҙ. Бөтә дөнья татар конгрессының рәхмәт хаттары менән бүләкләнә Фармленд даруханалар селтәре һәм атап әйткәндә Татарстан буенса Фармленд даруханалар селтәре директоры Елена Николаева Маликова кабул итә рәхмәт хатын. рәхим итегез сәхнәгә. Шулай ук оешманың вәкилдәре кабул итә бу хатты. Котлайбыҙ һеҙҙе лә. Бөтә дөнья татар конгрессының рәхмәт хаты менән Татнефть оешмаһы бүләкләнә генераль директоры Маханов Наил Өлфәт улы. Атап әйткәндә Татнефть акционерлык йәмғиәтенең Хәйрия фонды директоры Ринат Рәүф улы Маминға рәхмәт хаты. Әйдәгез, рәхим итегез, вәкилләр. Инде алар барысы да Бөтен дөнья татар конгрессы исеменнән рәхмәт хаты белән һәм Идел фестиваленнан истәлекле бүләкләр белән бүләкләнә. Зур рәхмәт сезгә ярдәмегез өчен. Зур рәхмәт кире какмаганыгыз өчен һәм җыр моңны яратуыгыз өчен. Зур рәхмәт. Хәерле кич, кадерле дуслар, хөрмәтле кунаклар. Без бик шатбыз мондый матур мәҗлестә катнашырга һәм Татнефть компаниясы исеменнән, Татнефть Хәйрия фонды исеменнән мондый матур күңелле бәйрәм белән тәбрик итәбез. Добрый вечер, уважаемые друзья, уважаемые участники, гости мероприятия. От имени компании «Татнефть», от имени благотворительного фонда «Татнефть» мы хотим поздравить и поприветствовать, поздравить вас с таким замечательным, добрым, красивым праздником. Благодаря такому проекту осуществляются мечты детей, мечты всех молодежи. Спасибо. И пропагандируя культуру наших народов, мы воспитываем через культуру наше подрастающее поколение. Спасибо вам большое, Лилия Ахметовна, за такой проект. Желаем вам успеха и процветания. От нашей компании небольшой подарок. Эльмира Өлфәт кызы Газизова Татнефть йәмғият Хәйрия фондының гранттар буенча бүлек итәкчеһе. Бик зур рәхмәт. Мәртәбәле кунакларыбызны көчле алкышлар белән озатабыз сәхнәдән. Зур рәхмәт сезгә. Матур теләкләрегез өчен
Her sözügüz amin degen vaqtqa to'g'ri kelsin. Endi do'stlar, bu festivalimiz bizning yangi isimlar aşa. Turli yillarda laureat bo'lgan, qatnashgan yoshlarimiz bilan biz Allohga shukr bugungi kunda da aralashib turamiz ham ularning ijod yo'lini kuzatib boramiz. Хәзер сәхнәгә сыгасак артистыбыз 2017 елда Башкорт халык йыры номинациясында еңүче була. Әле ул Өфөлә Хөсәен Әхмәтов исемендәге Башкорт дәүләт филармониясында бик уңышлы эшләп килә. Шулай итеп, каршы алыгыз сәхнәбез түрендә Алмаз Сирусин. Asıla tuğan kayın Her derinde bilgenim yok Belki yüdemi kaydayın Yıraktan da bir kaydayın Tuğanlıktın yibini Yüreklerdin yar ağaçların Osraşıp iyileşip bakayın Yıraktan da bir kaydayın Tuğanlıktın yibini demeyek Yüreklerdin yar ağaçların Osraşıp iyileşip bakayın Beresenen bir tuğan Unutma şunu tuğan Bir-birinin halini bilip Bizde borandan kalgan Yaraktan da bir kaydayın Tuğanlıktın yibini demeyek Yüreklerdin yarı ağaçların Osraşıp iyileşip bakayın Yıraktan da bir kaydayın Tuğanlıktın yibini demeyek Yüreklerdin yarı ağaçların Osraşıp iyileşip bakayın Yıraktan da bir kaydayın Tuğanlıktın yibini demeyek Yüreklerdin yarı ağaçların Osraşıp iyileşip bakayın Osraşıp iyileşip bakayın Osraşıp iyileşip
Абыйлы энеле Алмаз һәм Рәфис Сирусиннар. Баянда Татарстанның атказанган артисты Наил Сәгъдиев. Қорайда біздің фестивалебіздің шулай лауреаты Айбулат Ғләзетдинов ойнаны. Менә Рәфис безнең Идел конкурсында 2015 елда Башкорт халык җыры номинациясендә җиңүче булган иде. Әйе, бүгінгі көндә ул Өфөлә Хөсәйн Әхмәтов исемендәге Башкорт дәүләт филармонияһы солисты. Әйткәндәй, яңрак кына тай булды. Котлайбыз Рәфисте. Әләнең нәкъ менә малай туды дип йөри торган вакытлары сәхнә артында Бұлай айтып йөргәнен күрсәгез, ашуны китереп күренеп тора шулай. Давам итәбез. Инде менә Галия, мәхәббәт ул кешене илһамландыра диләр, әйбит. Һәм иҗат иткәндә дә мәхәббәттән башка булмый дип әйтәләр. Һәм Салават Низаметдинов язган Күз нурым җыры гашыйк җаннарның гимны булып санала икән. Бу шулаймы? Тап шулай, был йырды хатта Рәсәй кимәлендә билдәле булган безнең якташыбыз Земфира үз репертуарына алган, мөгаен дә ишеткәнһегездер. Бүгенге концертыбызда аны фестивалебезнең 2016 елгы лауреаты башкара. Башкорт дәүләт опера һәм балет театры солисты. Фестивалебезнең академик җырлау номинациясе җиңүчесе Айтуган Вәл Мөхәммәтов. Айтуган сәхнә һинеке, рәхимет. Хәйрле кис Казан, кайнар сәлам Өфөләрдән. Ошол матур сәскәләрде үземнең вокал укытусыма бүләк иткем килә. Әлеге мәлдә ул залда утыра. Сынгатул Нәзилә Даянкыды был һеҙгә. Зур рәхмәт мине укытканыгыз өсөн. Мин һеҙҙе ныҡ итеп яратам. Рәхмәт. Зур рәхмәт Айтуган. Уңышлар сиңа. Рәхмәт. Һәм йырымды һеҙгә һәм бөтөн тамашасыларға Идел фестиваленең байрамына багышлап бүләк йыр Күз нурым. Yel dergine yes estem
Зур рәхмәт. Айтуган Уәл Мөхәммәтов. Зур рәхмәт Айтуган. Инде дуслар, без сезгә әйткән идек, бәйнә-бәйнә таныштырып барырбыз шушы фестивальгә ярдәм итүчеләр белән дип. Бик зур рәхмәтләребез Татнефть акционерлык җәмгыятенә генераль директоры Наил Өлфәт улы Магановка. Һәм әлбиттә безнең катнашучыларыбыз елда бик матур бүләктәр ала. Зур рәхмәт безнең генераль багысыбыз Фармлен даруханалар селтәренә, оның директоры Аделя Рөстәм кызы Калметьевага. Октябрьский калаһында эшләп килүче Пакер гыйльми итештерү фирма һәм Марат Мирсат улы Нугмановка зур рәхмәт. Газпром Трансгаз Казан һәм аның генераль директоры Рөстәм Ринат улы Усманов. Восток нефтезавод монтаж оешмаһы директоры Халит Абдулсамат улы Бикмөхәммәтовка рәхмәт. Кукмара Сауд Саба заводы һәм аның генераль директоры Азат Ясәви улы Захидуллинга бик зур рәхмәт. Инде күп елдар безнең башкаручыларыбызның йырдарын дискыга матур итеп сыгарусы Аксу компанияһы һәм аның директоры Рөстәм Мөхәммәддин улы Сәрвәровка рәхмәт. Шулай ук без телеканалына аның директоры Дамир Госман улы Дәүләтшинга. Әлбиттә, Габдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармонияһы коллективына һәм аның директоры Кадим Назыр улы Нуруллинга зур рәхмәт сүзләрен җиткерәбез. Менә шушылар аркасында, Аллага шөкер, без инде бу фестивалебезнең 10 еллык гала концертына җыелыштык. Рәхмәт барысына да. Чын күңелдән бик зур рәхмәт. Инде хәзер сәхнәгә сыгасак, йырсыбыз шулай ук Идел фестивалендә бик матур сыгышы менән тамашасы һәм әлбиттә жюри әгъзаларының күңелен әсир итте. Казан егете Инсаф Ганибаев күп төрле конкурсларда җиңүләр яулап өлгергән егетебез һәм республиканың мәдәни чараларында ул бик актив катнаша һәм хәтта 2016 елда Казан шәһәре мэры стипендиясына ия булган Ватафарин егет, каршы алыгыз. Һәр кемгә ләкми ул. Әйеме? Беләсең килсә. Әйдәгез әле ул егетне үзебездә күрәйек. Каршы алыгыз Инсаф Ганибаев. Баянда Татарстанның атказанган артисты Наил Сәгъдиев һәм Лилия Сәгъдиева. Sandığaş, gitme gitme sandığaş, kanatlarını kaldırır, tuğan jirini kaldırır, bizlere tuğup üstünesin, suların eşitmesin. Sandığaş, sandığaş, sen gidersin beni kalan dostlarıma şırlar için şırnını atıp kalan.
Инсаф Ганибаев. Сезнең алкышлар. Зур рәхмәт. Инде дуслар, шушы фестивалебездә катнашучыларны 10 ел дәвамында мәдәният һәм сәнгать өлкәсендә абруйлы хөкемдарларыбыз бәяләп килде. Һәм бүген шушы залда иң гадел хөкемдарларыбызның берсе утыра, аны сәхнәгә чакырас килә. Сезнең көчле алкышлар белән Казан дәүләт консерваториясының вокал сәнгате кафедрасы мөдире профессор Зилә Даян кызы Сынагатуллинны чакырабыз. Рәсәйнең халык артисты. Бұл ялкынлы алкыштар һеҙгә. Рәхим итегез, Зилә Даяновна, инде күпме җырчыны яшь башкаручыларга канат куйган шәхесебез Зилә Даяновна. Хәерле кич. Барыгызны да менә шул матур сәнгать бәйрәме белән котлыйсым килә. Чөнки менә утырам, сөенеп, күңелемә моң тула, шатлык тула. Менә бу яшьләр кичкенә булып килделәр шул фестивальгә. Һәм дә хәзер сәхнә осталары дип әйтергә дә булаларны. Бүтән Татарстанда һәм Башкортстандагы сәхнәләрне бизәп торалар. Искиткеч талантлар. Башкортстан һәм Татарстан элек-электән мәшәй дус яшәп, телебез, моңыбыз бер. Менә татарлар һәм башкортлар бердән булып, татарлар башкорт җырларын җырлыйлар, башкортлар татарча җырлыйлар. Бер-берсен баетып, менә шул сәнгатьне һәм телебезне үстереп яшиләр. Бигрәк тә рәхмәт әйтәсем килә оештыручыларга. Лилия Бадамшина жан атып йөри, шул безнең дуслык күперенең бер ягыннан икенче якка йөгереп, шул хәтлем тырышлыгы белән шул фестиваль 10 еллыкта 10 ел ул әз дип тә әйтергә була, күп дип тә әйтергә була, чөнки 10 елда күбесе шул яшьләр, менә хәзер генә җырлады Ганибаев, ул хәзер безнең колледжда укый, беренче курста, ул әле 16 гына яшь. Күрәсез, менә нинди моң чишмәсе. Сирусиннар искиткеч, менә тыңлап туймаслык, мондый фестиваль үзенең йөзен булдырды, чөнки менә чын сәнгать югары дәрәҗәдә дип әйтергә була. Лилия, сиңа зур рәхмәт. Менә шундый фестивальне тотып торган өчен. Кадерле дуслар, бәйрәм белән горурланабыз, талантлар белән. Рәхмәт. Бик зур рәхмәт сезгә. Безнең белән бергә булганыгыз өчен һәм яшь башкаручыларга канат куйганыгыз өчен. Зур рәхмәт. Алтын һүзләр әйттегез, Зилә Даян кызы, зур итеп рәхмәт. Һәм безнең фестивалебездән, һәм безнең багышларыбыздан истәлекле бүләктәр шулай ук олы хөрмәт йөзеннән һеҙгә. Дәвам итәбез, хөрмәтле дуслар, инде хәзер сәхнәгә сыгасак катнашучыбыз Светлана Хәсәншина, ул бүгенге көндә Өфе дәүләт сәнгать институтының 5нче курсында белем ала. Башкортстандың Ярмәкәй районынан үзе сыгышы менән, инде фестивалебездә ул татар эстрада номинацияһында бик матур итеп сыгыш яһап иңгәйне. Каршылабыз Светлана Хәсәншина. Яшәр идем мин бу җирдә былбыл булып кына, сайрар идем көйләремне талга кунып кына, ә мин һаман яшим әле кеше булып кына, кош булалырмын ахыры кабат туып кына, ә мин һаман яшим әле кеше булып кына, кош булалырмын ахыры кабат туып кына. Очар идем мин биектә бөркет булып кына, күзәтер идем җиремне өстән торып кына, ә мин һаман яшим әле кеше булып кына.
qirqoz bo'lib qina G'umir ider idimilde Uyoq qirib qina Emin xoman yeshimeli Kishi bo'lib qina Qish bo'lalirmin oxiri Qobat tuib qina Emin xoman yeshimeli Kishi bo'lib qina Qish bo'lalirmin oxiri Qobat tuib qina Emin xoman yeshimeli Kishi bo'lib qina Qish bo'lalirmin oxiri Qobat tuib qina Emin xoman yeshimeli Kishi bo'lib qina Qish bo'lalirmin oxiri Qobat tuib qina Qish bo'lalirmin oxiri Qobat tuib qina Qobat tuib qina Светлана Хасаншина. Qozan Ufa yo'llari ул күп кенә сәләтле яшьләрне берләштерә торган юл. Мәсәлән, Уфа егете Руслан Габбасов ул Казанда, Казан консерваториясендә белем ала. Һәм аңа әлеге юлны бик еш таптарга туры килә. 2016 елда Руслан фестивалебезнең Татар эстрада йыры номинацияһы лауреаты була. Идел менән дуслык күперләре югалмаганга без әлбиттә бик шатбыз һәм бүген дә Руслан Габбасовты ошо сәхнәлә ишетәбез һәм күрәбез. Руслан Габбасов сәхнәбездә. Рәхимет. Аккомпаниатор Татьяна Железных.
Руслан Габбасов. Афәрин. Афәрин, Руслан. Хөрмәтле дуслар, без Идел фестивалебезнең 10 еллыгын бына инде 1 ел дәвамында билдәләйбез. Бик күп матур теләктәр безгә әйтәләр. Зөлфәт әйтәле, бына татар халкында нинди шундай бер иҗат белән бәйле матур теләктәр бармы? Татар халкында, мәсәлән, әйтәләр, иң матур теләк ул иҗат шишмәң сайыкмасын дип әйтәләр. Иң матур теләк. Бик матур, абына башкорт халкында беләһеңме нинди теләк бар? Ничек? Башкорт озын көе кебек, гомереңдә озын булһын диләр, бына шу иң матур теләк. Башкорт халык көе кебек, синең гомерең дә озын булсын. Әйбәт. Шуннан да шулай бит, ул бит халык җырларын башкару, аның өчен аерым бер осталык, аерым бер сәләт кирәк. Менә безнең хәзер сәхнәгә чыгачак җырчыбыз 2014 елда фестивальнең башкорт халык җыры номинациясендә җиңгән иде. Бүген ул сезнең өчен мәңгелек язым романсын башкара. Шулай итеп каршы алыгыз Өфе һылуы Нурзия Сабитова. Концертмейстер Татьяна Железных. Нурзия Сабитова булды. Зур рәхмәт. Күрүегезчә, профессиональ башкаручыларга өстенлек биргән бәйгебез елда бик күп катнашучыларны йыя. Инде фестивалебезнең географиясына күз һалсак, 10 ел эчендә Ер шарының төрле нөктәләреннән катнашучылар булды. Мәсәлән, Крым, Ульяновск һәм Пермь өлкәләреннән, Мәскәүдән, инде Татарстан һәм Башкортстан Республикаһының кала районнары турында әйтеп тә тора түгел. Хәзер сәхнәгә сыгасак, безнең башкаручыбыз Кытайдан. Кытай һылуы татар телендә ничек йырлай ишетәгез киләме? Алай булгас каршы алыгыз, сәхнәбез түрендә Хао Юй, Кытай Халык Республикаһы.
Сунлашы Ай, рәхмәт. Хау юй. Көчле алкышлар. Һәм инде фестивалебезнең тугры дусты 10 ел дәвамында генераль иганәчесе Фармленд даруханалар шелтәреннән истәлекле бүләкләр. Аларга зур рәхмәт. Директоры Адель Рөстәм кызы Калметьева. Конкурста катнашучылар безнең елда Фармлендтан матур гына бүләктәр алалар. Шулай ук айрым рәхмәт Татнефть акционерлык җәмгыятенә һәм генераль директоры Наил Өлфәт улы Магановка быналарда айрып әйткәһе килә, чөнки бына Казанда ла, Өфөлә лә үткән саралар бына шу оешманың ярдәмен һизеп, тоеп, һәр вакытта ла эшләй, рәхәтләнеп сәскә ата күрүегезсә, зур итеп рәхмәт һезгә. Юбилей концертыбызны дәвам итәбез һәм сәхнәдә яна Айтуган Вәл Мөхәммәтов. Өфө егете каршылыгы. Әйдәгез, дәтлерәк. Хоп! Хоп, бейіп алайық. Хоп, дәтлерәк. Хоп! Себергә барам әле. Себергә барам әле. Себергә барып хатынға бір балыдағам әле. Себергә барып хатынға бір балыдағам әле. Алтын бұлғала ярай, көмеш бұлғала ярай, балда кеген қатындардың қолдары ақсанай. Алтын бұлғала ярай, көмеш бұлғала ярай, балда кеген қатындардың қолдары ақсанай. Себергә барам әле. Себергә барам әле. Себергә барып қызыма бір яулық алам әле. Себергә барып қызыма бір яулық алам әле. Қызыл бұлғала ярай, яшыл бұлғала ярай, байлық берген қыздарға ақыл егіттер қарай. Қызыл бұлғала ярай, яшыл бұлғала ярай, яулық берген қыздарға ақыл егіттер қарай. Себергә барам әле. Себергә барам әле. Себергә барып улыма бір саптар алам әле. Себергә барып улыма бір саптар алам әле. Алла бұлғала ярай, Алла бұлғала ярай, атқа атланған егетке ең матур қыздар қарай. Алла бұлғала ярай, Алла бұлғала ярай, атқа атланған егетке
İma turkadan karay Sebirge baram mele Sebirge baram mele Sebirge barıp udeme Akbekette baram mele Sebirge baram mele Sebirge baram mele Sebirge barıp udeme Akbekette baram mele Айтуған Уәл Мұхамматов. Әлі бұлай сүйініп, Сібірге барам әлі деп жырлаған кішіні көргенім yok еді. Уфа. Зур рахмат. Енді Иділ фестивалінің өзіншәліклері турында да сөйләп кетейік. Бұл фестивальда қатнашушы конкурсантлар өзлерін татар башқұрт халық жырлары номинациясында, татар башқұрт эстрада әсәрләре, академик жырлауай бит, ансамбльләр һәм башқалар. Әміне соңғы елларда, соңғы бірнеше елда балалар жырлы номинациясы да барлыққа келді. Бұл номинация біздің тамашасыларыбыздың көңіліне айырылса хуш келді, сөнки тап ошо номинациялы. Татар һәм башқұрт йыр сәнгатының киләсәге сығышы хайтихәк бір дә яңлыш булмас. Хәзер сәхнәгә сығасақ егетебез 2018 елда тап ошо номинациялы лауреат булды. Хәзер инде ул әдрәк кенә үскән егет. Бүгінгі күнде ол күллиятте білім ала. Әйдәгіз өзін шақырық әлі. Айбулат Гыйләжетдинов. Башқұртстандың Октябрьский қаласынан қаршалығыд. Gitken kışlar zaman ak bulutlar ağayıraqqa Öz-özümni tıyıp qanatıram Uçar idim inde şul yaqqa Ak bulutuna yoldaş eder idim Hallerimni bulutlar bilen gider idim Tuğan üsken jirler kalmasa Şu bulutlar bilen gider idim Tuğan üsken jirler kalmasa Bulutlar yürü Yandır miken eller var miken Şanlı yaralavşı küp dünyada Şanlı da bağlavışım var miken Ak bulutla yoldaş eder idim Hallerimle bilen gider idim Tuğan üsken jirler kalmasa Şu bulutlar bilen gider idim Tuğan üsken jirler kalmasa
Yolcular aldan bara ay hayatның түрки қорқып Yolcular aldan bara ay hayatның тізгінінен тұтып Секіріп düşіп борандарда менің yol қатысын таптым Әйдәдік синақ башынан тұтып тұрмыш деген Ondan Секіріп düşіп борандарда менің yol қатысын таптым Әйдәдік синақ башынан тұтып тұрмыш деген Urmanlar şaulap barışıp ala ay hayatның tizgininden Yolauçılar aldan bara ay hayatның tizgininden tutup Секіріп düşіп boranlarda benim yol қатысын таптım Әйдәдік синақ başından tutup durmuş деген Ondan Секіріп düşіп борандарда менің yol қатысын таптым Әйдәдік синақ başından tutup durmuş деген Ondan Эх, Baltar Ул yol uzak ay Түзер микен арбам тәгәрнәші Yol шитендә шайтан таяклары әрем күбір табагашы Секіріп düşіп борандарда менің yol қатысын таптым Әйдәдік синақ башынан тұтып тұрмыш деген Ondan Секіріп düşіп борандарда менің yol қатысын таптым Әйдәдік синақ башынан тұтып тұрмыш деген Секіріп düşіп борандарда менің yol қатысын таптым Әйдәдік синақ башынан тұтып тұрмыш деген Айбулат Гыйләҗетдинов. Айбулат та истәлекле бүләкләр белән бүләкләнә. Инде концертыбызны икенче өлешен башлап җибәрәбез һәм балалар җырлый номинациясенең чираттагы вәкилен каршы алабыз. Сәхнәбез түренә Дилә Хамматованы сакырабыз. Казандың 22-нче балалар музыка мәктәбендә белем алган һылыубыз 6 яшьтән йырлай. Тормышын тик йыр сәнгате белән бәйләргә хыяллана. Халыкара һәм республика конкурсларында инде еңүләр яулап өлгергән кызыбыз. Без уга сын күңелдән афарин дибез һәм Әйе, ул Идел фестивалендә 2019 елда әлеге номинациядә җиңү яулаган кыз Дилә Хамматова. каршы алыгыз. Каршы алыгыз.
Örmigan soğanamay Kırgan şok Asina, asina, asina Tuğan yok Örmigan soğanamay Kırgan şok Şul iken denizge bu tuğan toprağa Mengalag mehabet yolgana Şul iken köyderen yarakta durganda İngişli soğanım orqala Şumadar, şumadar, şumadar oğrası Yüreğim her vakit yarsılı Şumadar, şumadar, şumadar oğrası Yüreğim her vakit yarsılı Dile Хамматова 9-нчы сыйныф укучысы. Сезнең алкышлар. Дилә, рәхмәт сиңа, зур уңышлар. Бик зур рәхмәт. Инде дуслар, зур рәхмәтләребезне Татарстан Республикасы Мәдәният министрлыгына һәм Бөтен дөнья татар конгрессына юллыйбыз. Шулай ук бындай күләмле сараны ярдәмһез тормышка ашырып булмай фестивалебез Татарстан Республикаһы хөкүмәтенең премьер-министр урынбасары Татар конгрессының милли шура рәисе Васил Габдулгаяз улы Шейх Разиев. Татарстанның Мәдәният министры Ирада Хафизян кызы Әюпова. Бөтен дөнья татар конгрессы башкарма комитеты җитәкчесе Данис Фанис улы Шакиров курсалауы менән эшләп килә, уларга улы хөрмәтебезне белдерәбез. Һәм инде генераль иганәчебез, ул да булса Фармлин даруханалары шелтәре директоры Адайла Рөстәм кызы Калметьевага зур рәхмәт. Һәм әлбәттә аерым рәхмәт сүзләре Татнефть акционерлык җәмгыятенә генераль директоры Наил Өлфәт улы Магановка. Зур рәхмәт. Һәм шушы халык ара дәрәҗәдә үткәрелгән бу фестивальнең географиясе бик киң, иптәшләр. Менә чөнки бу фестиваль төрле яшьләрне берләштерә бит. Менә хәзер сәхнәгә чыгачак җырчыбыз ул Кытайдан. Кытай Халык Республикаһынан тагы да бер катнашучыбыз Бао Вензе. Каршы алыгыз, аккомпаниатор Татьяна Железных.
Бау Венз. Зур рахмат, Бау. Шулай ук истәлекле бүләкләр белән бүләкләнә. Каралы Галия, әле менә Бау алдыннан гына җырлады бит безнең балалар җырлый номинациясында катнашкан Дилә Хамматова бит. Мин аны әйттем 9нчы сыйныф укучысы дип. Ул 7нчедә генә укый икән әле. Баксаң, буена карасаң 11нче сыйныф бирәсең, әйме? Менә хәзерге яшьләр. Халык кызы үтеп килә. Әйе. Афәрин, әйдә тагы бер кат көчле алкышлар бүләк итик әле безнең яшь башкаручыларыбызга. Инде шушы фестивальнең бөтен максаты ул да булса безнең татар халкына, башкорт халкына профессиональ җырчыларны, профессиональ конкурсантларны үстереп бирү. Әйбит. Һәм шушы фестиваль шуннан да горурлана ала чит илләрдә эшләүче лауреатлары белән. Менә мәсәлән шуларның берсе Лондонның Ковент Гарден Корольләр театрында эшләгән, Токиода уңышлы чыгышлар ясаган Башкортстан сылуы Айгөл Әхмәтшина. Конкурсыбызның яна бер йондызы бүгенге көндә Америкала яшәүче һәм эшләүче Лилияна Газизова. Шулай ук без улар белән һәр вакытта ла бәйләнештә. Әйткәндәй, быел Башкортстанда бөтә дөнья фольклориада уза, ишеткәнһегездер. Һәм мөмкинчелек менән файдаланып, мин барлык Татарстан Республикасы халкын бына шундай матур халыктар дуслыгы байрамына сакырып калам. Башкортстанга рәхим итегез. Зур рәхмәт. Киләбез, зур рәхмәт. Ә бездә Татарстанда быел туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елы. Шуңа күрә бердәм булып, дус булып яшик, тагын килегез. Тап шулай булһын. Идел фестивале бына шундай матур максаттар менән эшләй һәм татар башкорт телендә йырлаган профессиональ башкаручыларның яңа исемнәрен елда аса бара. Хәзер сәхнәгә сыгасак, безнең яшь башкаручылар Казан һылуы Миләүшә Нугыманова, ул күп төрле республика конкурслары лауреаты. Әйткәндә инде ул 8 яшеннән йырлай. Һәм оның менән бергә бүген бу сәхнәлә инде сыгыш эшләп өлгергән Инсаф Ганибаев та кушыла. Бына ошо матур дуэтты карайык әле, ишетәйек әле. Әйдәгез, каршылыгыз, көчле алкышларыгызны кызганмагыз. Yanılarım tüylerim senin yaşındaydı. Ufalarına varılarım senin yaşındaydı. Yanılarım tüylerim senin yaşındaydı. Миләүшә Нугыманова һәм Инсаф Ганибаев.
Баянда Наил һәм Лилия Сәгъдиевлар. Сезнең алкышлар. Зур рәхмәт сезгә. Бик зур рәхмәт. Давам итәбез концертыбызны. Яшерин генә нәрсәдер эшләргә мөмкин. Бит бигрәк тә хәзер безнең май бәйрәмнәре килеп җитте. Май бәйрәмнәрендә инде безне кисәтеп куйдылар. Янгын куркынычсызлыгы кагыйдәләрен үтәргә, шашлык пешерергә ярамый, учак пешерергә ярамый дип, бөтен кеше нишли? Пешерә, яшереп пешерә. Ә менә яшерин сөю булырга мөмкинме? Булырга мөмкин ди безнең чираттагы конкурсантыбыз. Сезнең көчле алкышлар белән Нурзия Сабитова. Яшерин сөю романс. Yazar yetkez edil hava, yarıp ağa, tulkandara ayvasından, yardarana, yardaranan, sıkan yarha.
Нурзия Сабитова, Өфі. Идел халыкара башкорт һәм татар йырдарын башкаручылар конкурс фестивале ул тәүсиратта профессиональ башкаручыларга өстенлек бирә һәм күрүегезчә безнең катнашучыларыбыз шуга шундай көчле тавышлы моңлылар һәм әлбиттә улар безнең сәнгатебез дигән күктә якты йондызлар булып балкыр дип без сын күңелдән ышанабыз. Хәзер сәхнәгә сыгасак хылыбыз, Казан хылыбы, Миләүшә Нугманова һәзуны бүген ишеттегез. Инде хәзер ул үзе генә һезнең өчен йыр бүләк итәргә теләй, рәхим итеп каршылыгыз. Миләүшә Нугманова. Сагынып тилмергәннәр бу җырымна изләп тапсыннар. Телсез җырсыз калган аңлашлар туган илләренә кайтсыннар. Мин сандугач түгел
Миләүшә Нығманова. Біздің қатнашуысыларыбызға һәр вақыттағысы истәлекле бүләктәр. Идел халыкара башкорт һәм татар йырларын башкарусы конкурс фестивале елына 2 тапкыр концерт куя. Язның матур көндәрендә без шунда Казанда йырлаһак һәм һезне куандырһак, көз гадәттә Өфөлә фестивальдың конкурс этабы үтә. Ошы урында без 2021 елдың конкурсы башланды дип игълан итәбез. Яңа тавыштар, яңа һәләтле яшьләрне көтеп калабыз. Таныштарыгыз арасында шундайлар бар икән. Рәхим итегез, тулырак мәгълүмат фестивальдың рәсми сәхифәләрендә, интернет киңлекләрендә әлбәттә табырга мөмкин. Гала концертыбызды дәвам итәбез һәм яна ошо сәхнәбездә Өфө һылыуы, Башкортстан һылыуы Светлана Хәсәншина «Кыр казлары» йыры менән. Төзелеше кыр казлары Kızlar uşa sanama Dizilişi uçkan kır kızların Sanasan da dostlar daralar Mağınar tuğe başkan kır kızların Yazılar jitkeş qabat kilerler Teki yeşilikini alıp qaytması qazılar Qaytırışın uzamay gümürler Mağınar tuğe başkan qır qazılar Yazılar jitkeş qabat kilerler Teki yeşilikini alıp qaytması qazılar Qaytırışın uzamay gümürler Şılbır şılbır uşa kır qazıları Kır qazıları uşa sanama Qanqılı daşı uçqan kır qazıları Ko'ngillarga mağınar salalar Mağınar tuğe başqan kır qazıları Yazılar jitkeş qabat kilerler Teki yeşilikini alıp qaytması qazılar Qaytırışın uzamay gümürler Mağınar tuğe başkan kır qazıları Yazılar jitkeş qabat kilerler Teki yeşilikini alıp qaytması qazılar Qaytırışın uzamay gümürler Teki yeşilikini alıp qaytması qazılar Qaytırışın uzamay gümürler
Светлана Хасаншина. Зор рәхмәт. Светлана да безнең истәлекле бүләкләр тапшырыла. Каралы Галия, башкорт кызлары нәрсә бүләк иткәнен яраталар ул? Мин беләм татар кызларына, башкорт кызлары. Татар кызлары нимә ярата? Чәчәкләр. Мин уйлайм, татар кызлары, башкорт кызлары дөньяның ниндәй генә халык кызлары булмаһын, гүзәл заттары барыһы ла сәскәләр бүләк иткәндер бит тә ярата Зөлфәт. Сәскәләр тик сәскәләр. Рафис Сиросин сәскәләр җыры белән махсус синең өчен. Каршы алыгыз. Хәерле кич, хөрмәтле тамашачылар! Әйдәгез бергәләшеп йырлайбызмы? Ямгырга һөйенеп, кояшка үрелеп, болында сәскәләр йырлаша. Ак бәхет төптәрен, сап һөю истәрен, сәскәләр аңлата яраша. Серләшә, гөрләшә, һөям типендәшә. Сәскәләр, сәскәләр, сәскәләр. Һөеп һөелергә бер генә бирелә. Гүмердәр, гүмердәр, гүмердәр. Йәйгәйел битеңдән күреп үткәндә, сәскәләр кыдарып көлешә. Сабырлык, яхшылык, матурлык, яктылык, тылсымлы тажынан өләшә. Серләшә, гөрләшә, һөям типендәшә. Сәскәләр, сәскәләр, сәскәләр. Һөеп һөелергә бер генә бирелә. Гүмердәр, гүмердәр, гүмердәр. Шулай бит, һөеп һөелергә бер генә бирелә гүмердәр, әйеме? Hey, Казан кайда кулдан? Таң нурын һагынып, ысыктан ябынып, сәскәләр тынгына тирбәлә. Йондызлар язмышын, шатлыгын, һагышын, әйдәгез, һөйләгез бергәлә. Серләшә, гөрләшә, һөям типендәшә. Сәскәләр, сәскәләр, сәскәләр. Һөеп һөелергә бер генә бирелә. Гүмердәр, гүмердәр, гүмердәр. Һөеп һөелергә бер генә бирелә. Гүмердәр, гүмердәр, гүмердәр. Ошо якты дөньяларда һөеп яшәйек. Байрам менән зур рәхмәт. Рафис Сирусин, Наил Сәгъдиев һәм Лилия Сәгъдиева. Бик зур рәхмәт. Менә Рафис теге якка кирип киттең, бүләксез калдың хәзер. Бу якка кирип киткән булсаң, бүләк буладыр. Менә шулай кунак ашы кара каршы дигән әйтем бар бит, матур бит. Шулай итеп үрелеп барганда безнең Идел фестивале үзенең асылын шын мәгънәсендә югалтмый карап буталдым. Сиңа карап мошында. Һәм нәрсә әйтәсем килә, менә Рафис җырлады бит, башкорт егете. Ә хәзер сәхнәгә без чакырыйк Казан кызын. Әйдә шулай әйтәйек, концерт программабызды 2018 елда Татар эстрада йыры номинацияһында лауреат булусы Айгөл Хәйрнасова дәвам итә. Касан гына киләһең һин.
Ömrümüde yalğız gana Köngülümde mola dengizü Dokurlana dalgınlığına Gelir eli deyip küte küte Ömrümüde yalğız gana Ayşanğına gelirsin sen Gazap utlarında yanmaz idin Yolkanların jildalığa birgen Uşak günlerinde kalmaz idin Köngülümde mola dengizi Dokunlana dalgınlığına Gelir eli deyip küte küte Ömrümüde yalğız gana Ayşanğına gelirsin sen Yanar idim bara senin histe Tula bәхет үшін миңа бары сені Yılmayуың жете Көңілімде мола деңгізі Доқынлана далғынғына Келер әлі дейіп күте-күте Ömrümüde yalğız gana Көңілімде мола деңгізі Доқынлана далғынғына Келер әлі дейіп күте-күте Ömrümüde yalğız gana Yalğız gana Айгүл Хайырнасова, Қазан қызы. Бүгінгі күнде мәктәптә музыка оқытушысы. Рәхмәт сеңа. Айгүл, бик зур рәхмәт. Дәвам итәбез. Сәхнә түрендә янәдән Руслан Габбасов, баянда Наил һәм Лилия Сәгъдиевлар. Aşağıda
Руслан Габбасов һәм Наил Сагдиев. Шулай итеп, хөрмәтле дуслар, ысынлап та бына яшьтәр тәүге адымдарын эшләгән вакытта гына зур сәхнәлә уларга әлбиттә ярдәм кәрәк, уларга терәк кәрәк һәм дәрт кәрәк. Ошо яһәттән Иделнең оештыручылары нык тырыша, һәрбер катнашучыбыз безнең бүләктәр дә ала, дипломдар да ала һәм Казандың иң лаеклы сәхнәләрендә сыгыш яһай, Өфөнең иң матур сәхнәләрендә сыгыш яһай. Бу әлбиттә уларга зур шундай беренче адымдарын эшләү өчен ярдәм. Һәм ошо ярдәм итүдә безнең ярдәмчыларыбыз безнең дә булуыбыз без бик шатбыз. Ул да булһа Татнефть акционерлык җәмгыяте, уларның оешмаһы һәр вакытта алып без ошо концертлар оештыруга ярдәм итеп күрһәтеп кенә тора. Безнең генераль багышларыбызның береһе ул Фармленда руханалар селтәре. Шулай ук һәр вакытта һәрбер концерттан безнең катнашучылар бүләкләр алып кыуана, сәхнәгә сыгып кына түгел, һеҙҙең өсөн йырлап. Шундай истәлекле әмәлдәр дә кала уларҙың. Инде хәзер сәхнәгә сыгасак, безнең катнашучылар бергә конкурста катнашып, инде аҙаҡ матур гына дуэтта йырлай башланылар. 2014 елда еңеүсе Нурзия Сабитова һәм 16 елгы лауреатыбыҙ Айтуған Вәлмөхәмәтов һеҙҙең матур йырҙарҙың береһе башҡарырға теләй. Ул да булһа Заһир менән Ғәлиә йыры. Рәхим итегеҙ. Йондоҙ атылғанда, осрашҡанда көндәр төн менән, был донъяны белгәнемдән алып, һинең барлығыңды мин беләм, һинең барлығыңды мин беләм. Мин ҡайҙа, мин шунда Заһира, йыраҡтан эҙләгән яҡыным, йөрәктә табынған ялғаным. Мин ҡайҙа, мин шунда Заһира. Йондоҙ атылғанда, йөрәгемдә ҡунда ялғана. Бер ялҡыны донъя балҡытырлыҡ һөйөү булғандыр ул ахыры. Һөйөү булғандар Һин ҡайҙа, мин шунда Ғәлиәм, шатланам, илайым һәм көләм. Мөхәббәт алдында баш эйәм. Һин ҡайҙа, мин шунда Ғәлиә.
Ömürleri hep yuvarlar Mühabbet ömürlerden onun Menge yana, menge yargana Menge yana, menge yargana Kin hayda min şunda gəliyəm Şatlanam ilayım həm küləm Müfəbət aldığında başıyım Kin hayda min şunda gəliyəm Min qayda min şunda zahira Şatlanam ilayım həm küləm Müfəbət aldığında başıyım Qayda min şunda zahira Hayda min şunda Нурзия Сабитова һәм Айтуган Вәл Мөхәммәтов. Афарин. Зур рәхмәт сезгә. Моны беләһеңме, Зөлфәт, бұл дөньядагы барлык галияләрнең яраткан йыры. Шулай. Монда инде Галия Захирың гына юк, Зөлфәтең генә бар. Ярый инде. Мин бик риза, хөрмәтле дуслар, был кис һезнең бергә булуыбызга без сикһез шатбыз. Телевидение һәм татар радиоһы алып баручысы Зөлфәт Зиннуров. Һәм Башкортстанның Юлдаш телевидениесе алып баручысы Галия Вахитова. Идел фестивале ул тугрылык билдәһе һәм ошо 10 ел эсендә гел безнең бергә булган дусларыбызга, катнашучыларыбызга һәм тамашачыларыбызга без сикһез рәхмәтлебез. Хәзер сәхнәгә чыгачак җырчыбыз ул Идел фестивалендә 2013 елдан бирле һәм ел сайын бик теләп катнаша һәм килә. Каршалыгыз Кытай Халык Республикасыннан Базарбай. Жырға көмілген шет яқлар, тартса да гіл көңілні. Аяқ басуға ол жерге, сағынам туған елні. Күлләрін көрсәм жерімнің, күйін күйләсәм елнің. Бәхеті менген шул шақта, жеңәрмін мен өлімні. Туған яқ güzel яғым, бабам негіз құрған яқ. Мұңға көмілген яғым, халқым тамыр жайған яқ. Күшлі рухлы милләтім, тоғры yoldan кеткен яқ. Халқыма шаныш, хізметке зор табыш, диніме тез ағыш, көклердегі балқыш, тілеймін шын жүректен, кетмәм изгі тілектен.
ақыра Бизер көк бола күнні Келіп көруге шул илге Сағынам милли күні Ятларны бірді теңләмим Шәшкәлі туған илге Келміріп сағынып қайтам Милли күйіме тілге Туған яқ güzel яғым Babam негіз тұрған яқ Мұңға күмілген яғым Халқым тамыр жайған яқ Күшлі рухлы милләтім Тоғры юлдан кеткен яқ Халқым ашаныш хізметті зор табыш Диннің мәдіз ағыш Көклердегі балғыш Кәріммен шын жүректен Кетмәміз көтіліктен Туған яқ güzel яғым Babam негіз тұрған яқ Мұңға күмілген яғым Халқым тамыр жайған яқ Күшлі рухлы милләтім Тоғры юлдан кеткен яқ Халқым ашаныш хізметті зор табыш Диннің мәдіз ағыш Көклердегі балғыш Кәріммен шын жүректен Кетмәміз көтіліктен Кетмәміз Бик зор рахмет шын көңілден. Барығызға да көп қайнар сәлем. Қытайдағы әзгіне яшәүші татарлардан бик зор сәлем. Барығызға да сіздердің алдарыңызда шушы фестиваль конкурс аша тағында шығыш яшәп жырлап тұрғаныма мен бик шат. Һәм шушында менің қадірлі ұстазым татар тілін үйреткен, татар жырын үйреткен, һәм кіші болып қалуыны да үйреткен Зилия Даян қыз отыр. Алғышлап қойсаңыздар бола. Шын көңілден зор рахмет Зилия апа сізге. Біріншіден кіші болуды үйреттіңіз міне. Көзлерім де кішкене еді, көзлерімді де зор айтып ашып жіберді. Маңғай шәшлерім алға түшкен еді. Қытай кебек болмай артқа табат бұлай еттіріп сылап қойды. Қазір башқара тұрған жырым көңіл сірі. Бірге жырласақ бола. Қошымтасы бек жеңіл. Ұшырашқанда сап yüzіңді шағылған Күн нұрына таң қалдым мен соқландым Қиюлығым жетмей қалды өзіңе Сүйуімді айта алмадым соңладым Кімге барып кімге айтым кімге сырымны сөйлем Кімге барып кімге айтым кімге барып кімге айтым кімге сырымны сөйлем Кімге барып кімге айтым кімге барып кімге айтым кімге сырымны сөйлем Сенің хаққа деп қалам янарыңда
Yürüsün deyip öz elinde isen sağ Jeygi gıldey matur bulup şeşke atsan Benim üçün şolda jitesin yaratsan Yaş yüreğim mutda yana sen bulmasan yanlarımda Sağınğanda bir gelirsin, sarğayğanda bir gelirsin Kazan su boylarına Sağınğanda bir gelirsin, sarğayğanda bir gelirsin Kazan su boylarına Sağınğanda bir gelirsin, sarğayğanda bir gelirsin Kazan su boylarına Kimge barıp kimge aytayım, kimge barıp kimge aytayım Kimge sırrımni söyleyeyim Kimge barıp kimge aytayım, kimge barıp kimge aytayım Kimge sırrımni söyleyeyim Sağınğanda bir gelirsin, sarğayğanda bir gelirsin Kazan su boylarına Sağınğanda, sarğayğanda Kazan su boylarına Hey, ben size rahmet şimdi Базарбай! Қытай Халық Республикаһы Базарбай ерланы һеҙҙең Рәхмәт өсөн. сиңа. Бик зур рәхмәт. Инде дуслар, бүгенге бәйрәмебез шулай итеп ахырына да якынлашты. Матур йола буенса без тамашабызды Урал Иделбаев ижад иткән фестивальдың гимны менән тамамлайбыз. Барлык катнашучыларыбызны сәхнәгә чакырабыз. Bıvaktan vurgılar
Ике кардәш халыклар арасындагы булган йылылык бер касанда югалмаһын. Бердәм булайык, дуслар. Безнең дуслыгыбыз Идел елгасы кебек сайыкмас булсын. Җырлап яшәргә язсын.